Исәнмесез, хөрмәтле таңшаучылар, эфирда атна яңалыклары тапшыруы. Сезнең белән Рәмилә Хамидуллина. Татарстанда быелның 31 декабры ял көне булачак. Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Миңнеханов шул хактагы буйрыкны имзалаган. Документ нигезендә эш көне шимбәгә 26 декабрьгә күчерелә. Татарстанда яңа ел бәйрәме төнендә җәмәгать туклану урыннарына төнге 3-кә кадәр эшләргә рөхсәт иттеләр. Татарстан премьер-министры Алексей Песошин шул турыда карарны имзалады. 31 декабрьдан 1 гыйнварга каршы төндә җәмәгать туклануы биналары 3 сәгатькә кадәр эшли ала диелә карарда. Башка көннәрдә моңарчы кертелгән чикләүләр нигезендә кафе һәм рестораннарга элеккегечә 24 сәгатькә кадәр генә эшләргә рөхсәт ителә. Моңа кадәр рестораторлар берлеге республика башлыгына мөрәҗәгать итеп, яңа ел төнендә чикләүләрне йомшартуны үтенгән иде. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов әлеге үтенечне канәгатьләндерде һәм җәмәгать туклануы урыннары Роспотребнадзор кагыйдәләрен төгәл үтәргә тиешлеген искәртте. 3 декабрьдә физик мөмкинлекләре төрле дәрәҗәдә чикләнгән кешеләр инвалидлар көне билгеләп үтелә. Шушы уңайдан инвалидлар декадасы старт алды. Чара әлеге категория гражданнарының проблемаларына, башкаларның игътибарын арттыруны күздә тота. Әлбәттә, бу көнне ветеран реабилитация үзәгендә махсус акция оештырылды. Аны ветераннар советы сәламәтлек саклау идарәсе белән бергә үткәрделәр. Мөмкинлекләре чикле булган кешеләр төрле анализлар тапшырдылар, табиб киңәшләрен тыңладылар. Татарстан мәктәпләрендә кышкы каникулны озайту мөмкинлеген карамыйлар. Бу турыда Роспотребнадзорның Татарстан буенча идарәсенең матбугат сәркатибе Миләүшә Җамалиева әйтте. Россия кулланучы хокукларын яклау һәм кеше иминлеге өлкәсендә күзәтчелек федераль хезмәте вәкиле сүзләренчә, мәктәп яны лагерьларын оештыруга карата таләпләр көз айларында ничек булса, шулай ук кала. Ул Татар-информ агентлыгында узган матбугат конференциясендә шулай дип белдерде. Роспотребнадзор вәкиле бүгенге көндә республикада ОРВИ билгеләре күзәтелү сәбәпле 19 сыйныфның дистанцион режимга күчерелүен билгеләп үтте. Шул ук вакытта тулысынча карантинга ябылган мәктәпләр юк. 1 декабрьдә бөтен дөнья СПИДка каршы көрәш көне билгеләп үтелде. СПИДка каршы көрәш символы булып кызыл тасма санала. Бу өлкәдә бер акциядә аннан башка узмый. Бу тасма СПИДның гәүдәләнеше буларак 1991 елның язында уйлап табыла. Идея рәссам Франк Муруга карый. СПИД авыруын 1981 елның 5 июнендә Американың авырулар өстеннән контроль үзәге теркәгән. ВИЧ статусны белүнең юлы тест үтү. Аны теләсә кайсы поликлиникада, СПИД үзәгендә, медицина учреждениесендә үткәрергә була. Бу атнада шәһәребезнең бер сәүдә үзәгендә махсус акция үтте. Аның кысаларында һәр теләгән кеше экспресс-тест үтә алды. Иң мөһиме, һәрбер кеше сәламәтлекне саклауда профилактиканың бик мөһим булуын аңларга тиеш. Бу көнне әлмәтләр экспресс-тест кына үтеп калмадылар, шулай ук медицина профилактикасы үзәге белгечләренең киңәшләрен алдылар. Холестерин һәм глюкозага кан тапшырдылар, кан басымын да тикшерделәр. Киләсе елда Луч Әлмәт телекомпаниясы үзенең 30 яшьлек юбилейын билгеләп үтәчәк. Юбилейга әзерлек кысаларында тамашачыларыбызга атна яңалыклары тапшыруында мәдәният яңалыклары сәхфәсенең архив чыгарылышларын күрсәтәбез. Бу юлы без сезгә Татарстанның атказанган артисты, Башкортстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Ризван Хакимовның узган елны Әлмәттә үткәрелгән юбилей концертын күрсәтербез. Башкортстанның 4 иле районында туып үскән, бүгенге көндә Уфада яшәүче һәм иҗат итүче композитор, Татарстанның атказанган артисты, Башкортстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Ризван Хакимовның җырлары алтын хитлар рәтендә торалар. Күп еллар дәвамында ул Нәфисә эстрада җыр театрын җитәкли. Елдан-ел яңа программа, яшь артистлар белән гастрольләргә йөриләр. Быел юбилей туры кысаларында беренче концерт Әлмәттә үтте. Бүген дә тамашачылары ишетерләр, күрерләр. Алар
ишеткән җырлар белән бергә яңа җырларыбыз алып килдек. Үзләренә шулай ук исәнлек, тазалык, җырлашып, гөрләшеп яшәүләренә теләр идем. Җырдан аерылмасыннар. Җырларны сон өчен түгел, халык өчен язам, ди Ризван әфәнде. Аның иҗат җимешләрен бу еллар эчендә Татарстанның һәм Башкортстанның халык ат казанган артистлары башкара. Аның җырлары күп артистларга танылырга ярдәм иткәннәр. Элвин Грей башкара торган Елама ярсыма җырын хәтта татар-башкорт телен белмәгәннәр дә яттан җырлыйлар бит. Шунысын да билгеләп үттек, Ризван Хәкимнең беренче иҗат иткән җыры Елама ярсыма булган. Аның язылу тарихын безгә сөйләде ул. Ул инде әйтәсем килә, армиядан соң автотранспорт техникумына укырга киттем. Шунда яшь вакыт битен Элмәр исемле бер кыз белән танышып, шуннан аның гаебе белән без аерыштык. Шунда язылган җырым ул. Менә зур композитор Акрамовой Давыдовка ишеттереп караган. Улым дисең, киләчәгең зур. Яңадан сиңа уңышлар, иҗат ит, яз дип, шул дәртләндереп җибәрдем. Яңа җырлар белән бер рәттән ретро хитлар да яңгырады бу көнне. Ризван әфәнде бүгенге көндә дә сәләтле яшьләрне ачыклау һәм үстерү буенча зур эш алып бара. Әлеге концертта да ул Әлмәт халкын сәхнәдә беренче адымнарын гына ясаучы башкаручылар белән таныштырды. Әлеге җырны Ризван Хәкимов шагыйрә безнең хезмәттәшебез җомга тапшыруын алып баручы Нәфисә Собирҗанова сүзләренә язган. Хәзерге вакытта алар иҗатташ дуслар. Дусларыбыз күп монда. Безнең иҗат дусларымны Нәфисә Собирҗанова белән бик күп җырлар иҗат башладык. Сүзләре менә карашан сүзләр. Табында җырлый торган. Ул җырыңны табында җырламасалар, син язының фатуасы юктыр дип уйлыйм. Әлеге концертның билетларының бер өлеше Ризван Хәкимов теләге буенча хәйрия эше кысаларында мөмкинлекләре чикле булган кешеләргә, үзенчәлекле балаларга, сугыш чоры балаларына, пенсионерларга бүләк ителде. Яраткан тамашачылары исә аңа үзләренең теләкләрен, иҗаты өчен рәхмәт сүзләре әйттеләр. Эшләренә уңышлар и иҗатына тоже уңышлар теләсем килә. Мен исеме нәрсә дигән атау кешенең. Оҗмах капкасын саклаучы фәрештә. Димәк, аның үзенең дә иҗатының да начар булуы мөмкин түгел бит инде. Шуның шикеллек. Мин телевизордан аны яратып тыңлыйм. Менә Чирмешәннән килдек, аны карар өчен специальный. Аның җырлары моңнар кайтсын авылга дигән җыры, теге без авылда торгач инде бик яхшы, безгә бик таныш, бик әйбәт аның җырлары да, аны җырлаучы артистлар да бик әйбәт җырлыйлар. Бик гашык мин аның җырларына да, үзенә дә дияргә. Яхшы җырлар яда ул. Чыгышлары да яхшы, чыгышлары бик ошый. Концерт бер мизгелдә үтте. Тамашачыларның күңелендә ул җылы хисләр калдырды. Шуның белән тапшырубыз ахырына якынлаштык. Һәр яңа көн сезгә яхшы яңалыклар гына алып килүен теләп, мин Рәмилә Хәмидуллина һәм монтажер Ленар Корбанов сезнең белән сау булашабыз.